Безнең татулыкны белсеннәр. Үзәй якларына Яков Евмельянов исемендәге Керәшен мәдәният үзәге белгечләре килде. Башында Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе фольклорчы Геннадий Макаров торган төркем үзәйнең керәшеннәр яши торган авылларында булдылар. Аларның максатлары бер җирлектә яшәүче керәшеннәрнең фольклорын, этник сәнгатен өйрәнү. Бәйләү шундый, кешедә кызыксыну бар. Без булган авылларда яшьләр дә, балалар да бар. Әгәр дә балаларга biz тапшыра алсак бу кыйммәтлекләрен, димәк, ул сәнгатьнең киләчәге бар. Кадр авылы мәдәният йортында Тургай фольклор ансамбле эшли, башкала кунакларына бу якларга гына хас булган керәшен җырларын башкарып күрсәттеләр. Очрашуга күрше Туңылҗы авылы өлкәннәре дә килгән. Аларның җырлары кунакларда аеруча кызыксыну уятты. Һәр авылның үз көе, безнең Туңылҗаның гел икенче көйләр. Өзәй районының 26 авылында керәшен халкы яши, һәркайсында тарих барланып, яшь буынга тапшыру буенча зур эш алып барыла. Ул материаллар белән әзрәк белмирәк калабыз. Хәтта мин дә нитеп барам, һәр вакытта да танышып барам, ни белән менә әбиләрнең сөйләүләре, әбиләрнең җырлары, борынгы җырлар, алар белән читер төшеп кала. Безнең сыйларыбыз күпләр түгел, ипекәйләр белән тузгына. Очрашу Әхмәт авылында яшәүче Юлия Абрамова йортында дәвам итте. Биредә дә авыл өлкәннәре кунакларны әхмәтлеләргә генә хас йола, гореф-гадәтләре белән таныштырды. Аерым тарихы булган керәшен милли киемен дә тәкъдим иттеләр. Эшли башлагач, бүләк иткәннәр менә Калчерина Роза. Тути менә шундый керәшен костюмнары 1800 елга дигән. Өзәй районында 5 көнгә сузылган керәшеннәр фольклорын өйрәнү экспедициясе Сәүләй җирлеге якларында төгәлләнде. Адилә Проханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Үзәй хәбәрләре.